أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Алла Тәгаләнең исеме белән, мәрхәмәтле һәм рәхим шәфкатьле булган исеме белән дип әйтәбез һәрбер эшебездә. Бисмиллаһир рахманир рахим дип әйтәбез. Алла Тәгалә үзе безгә шуны өйрәтә. Бактык исә, Коръәни Кәримдә күрсәтә Алла Субханаһу Тәгалә. Аят буларак, Нәмл сүрәсендә аят килә, Иннаху мин Сулейман ва иннаху бисмиллаһир рахманир рахим. Ягъни бу хат Сөләйман галәйһиссәламнән һәм Бисмиллаһир рахманир рахим белән башлана дигәнне күрсәтә. Пәйгамбәребез саллаллаһу бу мәсьәләдә дә Бисмиллаһир рахманир рахим дигән сүзнең югары дәрәҗәдәге фазыйләтләрен безгә күрсәтер өчен нәрсә ди? Бисмиллаһир рахманир рахим мифтаху кулли китабин. Ягъни Бисмиллаһир рахманир рахим дип әйтелгән сүз һәрбер самави, илаһи китапның башлангычы, беренче ачкычы. Әле генә әйттек, иннаху мин Сулеймана ва иннаху бисмиллаһир рахманир рахим. Хәтта хат язганда да Сөләйман галәйһиссәлам элеккеге китапларны карасак та, ул бисмилла белән булган. Һәрбер сухуф, Адәм галәйһиссәламгә килгән, Шис галәйһиссәламгә, Идрис, Ибраһим галәйһиссәламгә килгән һәрбер сухуфларда, шулай ук инде Таурат, Инҗил, Забур, һәрберсе дә бисмиллаһир рахманир рахим белән башланганны күрсәтә. Коръәни Кәримдә дә иң беренче булып бисмиллаһир рахманир рахим дип башлыйбыз Әл-Хәм сүрәсендә. Һәм инде һәрбер сүрәнең башында да Бисмиллаһир рахманир рахим дип әйтеп куябыз. Һәрбер китапта шулай ди. Хәтта пәйгамбәрбез саллаллаһу башка төрле э, патшаларга хатлар язган вакытта да Бисмиллаһир рахманир рахим дип башлый. Аллаһ Тәгаләнең илчесе Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләмнән фәлән фәлән патшага дип башлый. Шулай ук э, пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә: "Куллу әмрин зи балин лам юбда фихи би бисмиллаһи фахуа агтар." Ягъни, әгәр дә бер эш, әгәр дә бер эш мәшрук булган эшне, ягъни Аллаһ субхана тәгалә кушкан, риза булган эшне әгәр дә без бисмилласыз башладык исә, ул аның Рәте чираты чыкмас ди. Ягъни насыйпсыз булыр. Уңышлы булмас. Ягъни һәрбер мәшрук эштә, Аллаһ Тәгалә риза булган эштә без бисмиллаһир рахманир рахим дип әйтергә тиеш. Әлбәттә, ниндидер харамнарга керешкәндә, аракы эчкәндә, дуңгыз ите ашаганда, ниндидер башка харам булган кабахәт эшләргә кергәндә, ниндидер башка җирләргә, кабахәт урыннарга кергәндә бисмилла белән керәбез икән, Әлбәттә, Аллаһ Тәгаләнең газабы һәм гадабы, газабы ягъни безне җәзалавы, гадабы Аллаһ Тәгаләнең ачуы төшәр безгә, Алла сакласын. Шуңа күрә мәшрук булган, Аллаһ Тәгалә риза булган, рөхсәт иткән эшләрдә дибез. Тагын бер хәдисе Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи إذا وقعت في ورطة فقل بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم فإن الله تعالى يصرف بها ما يشاء من أنواع البلايا Әгәр дә сиңа бер варта килде исә, ягъни бер авырлык, бер мусыйбәт килде исә, шул вакытта нәрсә дип әйтергә куша? Әйт. Әй, мөмин мөселман. Бисмиллаһир рахманир рахим ва ла хауля ва ла куввата илля биллаһил галиил газыйм дип әйт. Күбрәк кабатла. Авырлыкны Аллаһ Тәгалә читкә итәрер, читкә алып куер һәм синең юлың ачык булыр, юлларыңа уңыш килер. Бөтен авырлыкларыңны, бөтен бәла-казадан Аллаһ Субхана Тәгалә саклар. Ягъни һәрдаим үзебезгә бер вирд, бер зикер кебек Бисмиллаһир Рахманир Рахим, ва ла хауля ва ла куввата илля биллаһил алиил газыйм дип әйтеп йөрергә, күп-күп иттереп әйтеп йөрергә тиешле булганыбызны күрсәтә. Тагын берсе, Ман арада ан юнҗияһуллаһу Тәгалә мин тисгата гашара забаниятан фальякрау бисмиллаһир Рахманир Рахим ди. Ягъни Пәйгамбәребез саллаллаһу тагын бер хәдисендә, әгәр дә син, әй мөмин мөселман, җәһәннәмдәге 19 зобани, ягъни зобани утлы чылбырлар белән кыйнаучы фәрештәләр, җәфа чиктерүчеләр, газаплаучы фәрештәләр, зобанилар дип атала. Шушы 19 зобаниның газабыннан котыласың килә икән, ягъни тәмугтан качып җәннәткә керергә телисең икән, ул вакытта Әлбәттә, Бисмиллаһир рахманир рахимны телеңнән төшермә. Һәрвакыт Бисмиллаһир рахманир рахим белән йөрергә куша. Ма мин ахадин яксиду духулал бәйти илля ва ятбагуху шайтану. Фа ин дахалал бәйта факал бисмиллахир рахманир рахим якулу шайтану ла мадхала ли фи хадал бәйт. Ягъни һәрбер кеше өенә кайткан вакытта, өенә кергән вакытта, эштән кайта яки берәр җирдән кайта, белеп торсын, аның артыннан һәрбер кешенең артыннан шайтан ияреп йөри, бигрәк тә өйгә кергән вакытта. Өйгә кергән вакытта теге мәче аяк астында буталанып кергән кебек, ашыга, бәрелә, сугыла, шайтан да өйгә керергә тырыша. Шул вакытта Бисмиллаһир рахманир рахим дип әйтеп куйды исә, өйгә керүче кеше, хуҗа кеше яки хуҗабикә кеше яки балалар. Ул вакытта нишли? Шайтан әйтә, Эх, булмады. Бисмиллаһир рахманир рахим дип әйтелгән, өйгә кергән вакытта әйтелгән вакытта мин керә алмыйм ди. Булмый ди. Керергә миңа мөмкинлек юк. Мине шушылай Аллаһ Субхана Тәгалә тыеп куя, кертми ди. Һәр вакытта, әлбәттә, өйләребезгә кайтканда да, эшләребездә дә, өйләребезгә кергәндә дә, мәшрук булган хәерле бер эшләрдә дә Бисмиллаһир рахманир рахим дип башласак, белеп торырга кирәк, әүлияларның сүзе. Олуг галимнәрнең сүзләре. Бисмиллаһир рахманир рахим мөэмин мөселманның кулында бер кылыч кебек, хәтта шуның белән тауларны жарып була, кисеп була. Ягъни юл ачып була. Ягъни нәрсә дигән сүз? Ул да булса тормышыңа үзеңнең бәрәкәт китерәсең, бәхетле, сәгадәтле буласың, авырлыклардан читтә буласың, авырлыклар синнән читтә булачак. Иншаллаһ Тәгалә уңышлы була, бәрәкәтле була. Һәрдаим Аллаһ Субхана Тәгалә безгә Бисмиллаһир Рахманир Рахим белән тормышыбызны алып барырга насыйп итсен. Әссәламү алейкум ва рахматуллаһи ва бәрәкәтүһ.